Dostlar, şəhərimizin 16-cı məktəbinə giydik. Tradisiya boyunca bugün biri də Ravil Seyfetdinov okulları uza. Әлеге okullarının bir seksiyası Ravil Seyfetdinov icadı resimlerde деп аталар. Күрегез әле укучылар нинди матур resimler icad etkenler. Güzel isimli şiirinde men yuktağına okup gitmedim. Çünkü bu şiirinin avtoru bizning qadrli o'qituvchimiz, qadrli yurtdoshimiz, qadrli bizning hazratimiz Ravil og'ay Sayfiddinov. Müzdeyizken akarlarını bir şapra, bir boğa, Allah gülü tavuşma, usal kozlar buysuna, su kızını urti, bir kuseke vursuna. Kız balık gibi boğulma, adaklar, zat bulutlarına, birilerge teler, yaxşı, atılır, büyük жерге таба yollanma. Форсаттан файдаланып, 16-нчы мәктәптә ашханәгә ремонт ясаганны да күрсәтеп алыйм әле сезгә, җәмәгать. Карагыз әле нинди якты, матур ашханә килеп чыкты. Субханалла. Yaşamlar, nurlana, hazırlana yaşamlar. Менә тагын bir хыялын açtı шынга. Яңа мәктәп басты кояш каршысына. Әйтәдер анда. Сугыш тылы анышларын ашап ятканга торкачып кулакта. Укытучым әйтәдер анда. Бик каю да чөнки куркакта. Равил Сәйфетдинов әнием ягында нигә рәхәт икән туган йортта. Барбышылар китә онытылып, инем ишетүше әниемнең мәрхәмәте белән туп-тулы. Идәнләрдә аның кул җылысы, дәрәс төбендәге гыналар. Сүзсезме, тып-тын елмашып, аңа рәхмәт укып торалар. Басыр аңа мохтаҗ түгел, кемгә гаҗәп мискин картайгыр. Иргә түгел, миргә эшләде ул. Кыйлысады ишми абыйдай, бик ерактан моңсу гына карап, колын излегән бер малай. Равил Сәйфетдинов, укытучыма. Рәхмәт сиңа, рәхмәт укытучым. Канат куеп мине җибәрдең. Тормыш дигән гаҗәп орбитага, тиң кешесе итеп чорымның. Яхшылыгым җирдә булган саен монда кимел синең эшең. Аңлыйм миндә торганлыгын. Чәчләреңә иңгән көмешнең. Туган илнең иркә кочагында күпме якты олы еллар бар. Шул елларда сине белеп алган, сине сагынып йөргән уллар бар.